Укытучы булып туарга кирәк ди халык. Бу сүзләрдә хаклык бардыр шул. Күпме түземлек, сабырлык, тәртип, җыйнаклык һәм тагын бик күп сыйфатларга ия булу кирәк. Бу сүзләр география һәм биология фәннәре укытучысына, Кадырова Илсияр Шайнур кызына атап әйтелгән. Илеш районы Яңкуктау авылында Илсияр Шайнур кызы Алтын сары көзенең 1965 елның 17 октябрында тырыш, акыллы, уңган гаиләдә 4-нче бала булып дөньяга аваз сала. Бердән-бер кызларын Шайнур абый һәм Ножиха апа үзләрендә булган уңай якларын гына күрсәтеп, татулыкта һәм мәхәббәттә тәрбиялиләр. Коллегабыз башлангыч белемне үзенең туган авылында ала. Артабан укуын югары Яркәйнең 1 санлы мәктәбендә дәвам итә. Орта гомум мәктәбен уңышлы тамамлап, кыз бер дә икеләнмичә үзенең әнисе юлыннан укытучы һөнәрен сайлый. Ул 1988 елда Башкорт дәүләт педагогия институтының география һәм биология бүлеген уңышлы тамамлап, туган районына, Түбән Ширеккүл мәктәбенә юллана. Шул көннән алып менә инде 32 ел үзенең белемен һәм күңел җылысын балаларга җиткерә. Илсияр Шайнур кызы күп еллар эшләү вакытында Ширеккүл мәктәбе коллективында да зур абруй яулаган укытучы. Үз эшенең фидакары, тынгысыз җанлы, һәр вакыт кеше хакын хаклап, күңел җылысын коллегалары белән бүлешеп яши. Бер карауда бүгенге халәтеңне сизеп, шатлыгыңны уртаклашып, борчуларны бүлешергә әзер ул. Җаваплы хезмәтендә үзен чын педагог, яхшы күңелле, игътибарлы, белгеч итеп танытты. Тәҗрибәле педагог, вакыт белән исәпләшмичә, җәмәгать эшләренең уртасында кайнап яши. Балалар белән уртак тел таба белеп, ата-аналар, укучыларның ихтирамына лаек ул. Укытучы Илсияр Шайнур кызы дәресләрендә төрле алымнар кулланып, укучыларның фикерләвен, иҗади эшләү сәләтен үстерү, география һәм биология фәннәренә сөю тәрбияләү өстендә күп эш башкара. Укыту эшеннән тыш ул әле мәктәп бакчасында эшне оста оештыручы, тәҗрибәле биолог. Аның тырышлыгы белән мәктәбебез бакчасы районда, республикада үткәрелгән конкурсларда бик күп җиңүләр яулый. Кеше өчен иң мөһиме гаилә бәхете. Илсияр Шайнур кызы эштә генә түгел, гаиләсендә дә кадерле әни, яраткан карты, тугры тормыш иптәше. Ул үзен бәхетлемен дип саный ала. Чөнки аның янәшәсендә ышанычлы, яраткан тормыш иптәше Фәүил Назиф улы таяныч булып тора. Ул бик күп еллар инде Куйбышев колхозының Түбән Ширеккүл авылының ферма мөдире булып эшли. Илсияр һәм Фәүилнең үзләре кебек матур тормыш көтеп куандырган, эшчән, акыллы уллары һәм кызы бар. Бүгенге көнне ике уллары да әти-әниләреннән үрнәк алып, Айнур һәм Алик, авылда матур итеп йортлар тергезеп, үз гаиләләре белән тату тормыш кичерәләр. Якыннарын оныклар белән куандыралар. Кызлары Миләүшә дә татар кызларына гына хас булган тыйнаклык сыйфатына ия. Ул укуын тамамлап, үзебезнең районда тырышып хезмәт итә. Шушы көннәрдә үрнәкле укытучыбыз, коллегабыз олы юбилейын билгели. Шушы уңайдан без аңа тазалык, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балалар һәм оныкларының күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүен телибез. 55 ел узып киткән, сизми, сизелми генә
тормыш юлың синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлый аналарын. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле, гомерең буйларына сау-сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Иң изге теләкләр белән Түбән Ширкүл урта мәктәбе коллективы. Җир йөзендәге барлык изгелекләрне, дөньяның бар матурлыгын, көннәрнең иң яктысын, сәламәтлекнең иң ныклысын, уңышларның иң зурысын сезгә теләп калабыз. Хөрмәтле юбилярыбыз Илсияр Шайнур кызы. Believe